Алдагы кытлау сәламебез Новоспасская эшчеләр поселогына аша. Бүген үзенең 55 яшьлек юбилейлы туган көнен хөрмәтле милләттәшебез Денюшева Флора Мәүлид кызы каршылый. Ынтылмаслык гомер бәйрәме белән ихластан аны әнисе Зәйтүнә ханым, улы Флорид, килене Регина кытлап, җылы теләкләрен җиткерәләр. Татлы балам 1967 елның 21 ноябрендә Кояшлы Ташкент шәһәрендә яшәп килүче Аксяновлар гаиләсендә беренче бала булып якты дөньяга аваз салды. Кечкенәдән үк тырыш, сабыр, кешеләргә карата бик михрибанлы бала булып үсте. Шуңадыр, бары яхшы билгеләргә генә мәктәпне тәмамлап, аның җылы йөрәге фельдшер һөнәрен сайлады. Дипломын алган яшь белгеч буларак ул Ташкент шәһәренең беренче клиниканың кардиология бүлегендә хезмәт юлын башлап җибәрде. 90нчы елларда авыр заманда без туган якларга кайту карары кабул иттек. Шул чактан алып, балам Новоспасская район үзәк хастаханәсенең инфекционный бүлегендә эшли башлады. 35 ел буена армый-талмый шәфкать туташы буларак үзенең җылы сүзе, ягымлы карашы белән дә авыруларны дәвалады. Кайсы гына бүлектә ярдәм кирәкмәсен, бар җирдә дә булышты. Күп еллар баш шәфкать туташы вазифасын үтәде. 2021 елда ялга чыкса да тик тормас, актив кеше буларак барыбер эшләми түзмәде. Шуңа да Энесойл компаниясында шәфкать туташы булып хезмәт итүне дәвам итте. Кадерле балам, син чын хатын-кыз үрнәге. Уңган хуҗабикә генә түгел, бик ачык шат күңелле кардәш җанлы балам да. Һәр вакыт бер-беребезне аңлашып яшәвебез дә мине бик шатландыра. Бу алда да шулай булсын. Юбилееңдә сиңа кырыштай саулык, исәнлек, олы шатлыклар телим. Матур киләчәгеңне бала-оныклар бәхетенә күмелеп каршыла. Әниебез безнең уникаль шәхес. Аның күңеле шул кадәр матур, акыл зиһене сыкландырырлык. Без аңа сокланып, аннан бары үрнәк алып яшәргә тырышабыз. Әни, бүген син бик бәхетле, киләчәгең тагын да бәхетле булсын. Син өебезнең нуры, безнең өчен һәр чак олы җанлы, киң күңелле кеше, таянышыбыз, киңәшчебез, ярдәмчебез, ә оныкларыңа кадерле әбекәй. Тормышыбызга ямь өсте, кайгы-хәсрәт күрми, алдагы көннәреңдә дә сау-сәламәт булып, мул тормышта безнең шатлыкларга сөенеп яшәргә язсын. Барысы өчен дә мең рәхмәт сиңа, әни. Бу гомерләр искән җилләр кебек, сизелмичә үтеп китәләр. Гомер елларында бәхет теләп, гел елмайсын, якты иртәләр. Җан рәхәте бирсен Ходай сиңа, тән сихәте бирсен гомергә. Насыйп булсын әле озак еллар кунак булып җирдә йөрергә. Тәрәзәләрдә утлар балкып янсын, гөрләп торсын иде нигезебез, сагынып көтсен иде безне Газиз әни, өзелеп көтсен Газиз әбиебез. Хөрмәтле Флора Мәүлетовна, матур туган көнегез мөбарәк булсын. Якыннарыгыз юллаган музыкаль бүләкне дә кабул итеп алыгыз. Бәхетле булыгыз. Шатлыклы көнеңне әнкәм ничек бирим кайтарып, күңелең рәнҗетми, нинди сүзләр әйтим, туя алмыйм сиңа сокланып. Кочагыма алып, чын-чынлап яратып, әнием кадерлем диәмен. Гомер биргән өчен, үстергәнең өчен, синең алда башым иәмен. Кояштай йөзләрең, иң серле күзләрең, киткән чакта кала озатып. Төрле чаклар була, кайчак күңел тула, төшемә керәсең юатып. Кочагыма алып, чын-чынлап яратып, әнием кадерлем диәмен. Биргән өчен, үстергәнең өчен, синең алда башым иәмен. Аяк очларына басып кер яныма, иртәләрен әнием киләсен. Гомерем сүккәндә, ялгышып киткәндә, акыллы киңәшең бирәсен. Әнием мең рәхмәт, син булгач бик рәхәт, озын булсын
bolsun ide gümere. Azaplar bilmesin, kaygılar kurmesin, saf şişmede izgi küngele. Eniyemin rahmet, sin bulgaş bir rahat, uzun bolsun ide gümere. Azaplar bilmesin, kaygılar kurmesin, saf şişmede izgi küngele. Azaplar bilmesin, kaygılar kurmesin, saf şişmede izgi küngele. Senin alda